Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Дөнья студиясенең бүгенге кунагы бик мөлаем җырчыларыбызның берсе. Аның сәхнәдәге исеме дә бик матур, Асылъяр. Аның җырлаганын халкыбыз бик яратып тыңлый. Ул әле татарча фильмнарда да төшә. Аның анда уйнаган рольләрен дә яраталар. Шундый рольләрнең берсе Ялан аяклы кыз фильмында Дилбәр иде. Ни өчен иде дим? Соңгы елларда Асылъяр сәхнәдән югалып торды. Аның җырларын тыңлыйсы килүчеләр Асылъяр кая китте дип сораучылар да булды. Ләкин сәхнәдән югалуның бик матур бер сәбәбе бар иде. Асылъяр бүген инде әни. Ул 2 баланың әнисе. Һәм бездә Асылъяр бүген кунакта. Исәнмесез, Асылъяр? Исәнмен җә. Сәхнәдә сез Асылъяр. Тормышта сез Алсу. 2 исем дә шулкадәр бер-берсенә килешеп торалар. Һәм бүген менә студиядә Асылъяр Алсуның булуына мин бик шат. Мин сезнең бүген безгә кунакка килүегезгә бик рәхмәтлемен, вакыт табуыгызга. Инде сезне сәхнәдән югалып торды дип әйттем икән, әйдә нәкъ менә шул нәрсәдән башлыйк әле. Сез ничә еллап инде сәхнәдә булмый тордыгыз, күренми тордыгыз? Беренчедән инде бер күрешүебез бер гомер. Әйе. Бик зур рәхмәт чакыруыгыз өчен һәм шушындай матур әңгәмә кыруыбыз үзе бер шатлык име. Инде шушы сәхнә җырга күчкәндә 2012 елны минем сольный концертым соңгысы булды. Шуннан соң инде 2013тә безнең улыбыз туды, 2016да кызыбыз. Балаларны калдырып, ничектер мин сәхнә эшчәнлегенә бөтенләй кирип китүне дөрес дип тапмадым инде. Әлбәттә, иң беренче чиратта. Ул яктан ничектер без балалар, менә гомумән безнең тормышыбыз балалар, иң беренче балалар дип яшәйбез без. Кемгәдер калдыру, нянькаманда, әлбәттә әниләргә дә калдыру мөмкинлеге бар иде, ләкин ничектер менә мин 3 яшьләрне һәрберсен 3 яшенә хәтле садикка балалар бакчасына тапшырганчы, барганчы алар минем колда булдылар. Әни җылысын тоеп үсәргә тиеш булар шулай. Аннан соң бер уйлыйдым инде мин. Менә бу балаларның шушы вакытын берничек тә кайтарып алып булмый. Нинди генә зур теләгең булса да, акчаң мында булса да, аларның шушы күз карашларын, аның исләрен, беренче адымнарын, аны беренче сүзләрен берничек тә кайтарып алып. Ул вакытта җылаганнарына хәтле менә белмим, бәлки мин шундый әйтә урыста фанатичная мама дип. Менә мин шул якларын уйладым да, җырым һәр вакыт ул минем белән. Аны минем күңелемнән беркем ала да алмый. Мин любой вакытны җырлый алам, җырым минем белән яши. Мин җырларымны яздырып килдем, интернет челтәрләренә куеп киләм. Хәзердә инде менә сентябрьдә эшкә чыктык, әкрен генә инде иҗаттан ниндидер бер үзенең абарыкларын ала башлады инде. Тормыш җайга салына әкренләп. Балалар инде олысы инде мәктәптә 1нче класста, кичесе садикка китте. Yazılı koyaş sine
Алай булгач, менә шундый сорау бирим әле, Асылъяр. Менә 6 еллап сез бит инде үзегезнең күп вакытыгызны бала тәрбияләүгә багышлаган. Күбрәктедер. Дөресен генә әйткәндә, ул теге ничектер менә шул кай вакытта концертларда катнашып алу гына, даими сәхнәдә булмагач, аны сизеп тә бетермисең. Инде менә тулысынча хәзер сәхнә тормышына кайткач барыбер, ул бит инде күбрәк концертларда катнаша башладыгыз. Күбрәк артистлар белән аралашасыз. Менә сез әйтегез әле, 6-7 ел элек булган сәхнә Асылъяр бала тәрбияләгән арада үзгәргәнме, юкмы? Һәм кайсы якка табарак үзгәргән? Әлбәттә, нигез үзгәрмәгән. Һаман шул ук йөзләр, һаман ничек әйтим инде, асылым, мәгънәсе аның һаман да шул. Төсмерләр үзгәргән. Яңа җырчылар, яңа алымнар, ниндидер яңа юнәлешләр барлыкка килгән. Аларның кайсылары миңа күңелемә хуш килә, кайсыларын мин кабул итеп бетерә алмыйм. Ул яклары бар. Ну, ничек тә булмасын, безнең барыбер эстрада сәнгате ул үсештә дип уйлыйм мин. Әлбәттә, бар минуслары, бар плюслары. Анда 5 адым алга булса, аның 3 адым барып артка дигәндә, барыбер без алга барабыз дип уйлыйм. Әлбәттә, Барыбер алга. Безнең үзебезнең милләткә генә хас менә бу бизәкләребез, ул бит инде бүтән сәнгатьтә дә чагыла, шулай ук җыр сәнгатендә дә. Һәм аның менә үзенчәлеген искә күтәреп алып чыгып, дөнья күләмендә ничектер менә барып җитсен һәм безне ишетсеннәр, безне белсеннәр, без бар, без менә шундый затлыбыз дип әйтәсе килә инде минем дә җырларымда, һәм мин менә башка җырчыларында, гомумән мин үзебезнең сәнгатьне менә җыр сәнгатендә булгач инде күз алдына китерәм, ниндидер бер матур картина, мозаикамы дип әйме. Аның бар мозаиканың центральный фигурасы әйме. Һәм аның янында ниндидер второстепенный рольдәге бизәкләр, ләкин бер генә бизәген алсаң да, картина тулы булмый. Шуңа күрә без җырчылар һәрберебез үз урынында, төрлелек белән, үзебезнең үзенчәлегебез, үз бизәгебез белән менә шушы җыр сәнгатебезне байытып, тулыландырып бирәбездер дип уйлыйм инде. Асылъяр, менә бу түгәрәк мозаика дип күз алдына китерсәк, име? Сез кай тирәдәрәк дип уйлыйсыз? Әйтә алмыйм, ансын тамашачылар әйтсен, ләкин менә минем теләгем татар җыры һәрвакыт үзенең үсешен туктатмасын, үзенең байлыгын җыеп түгел, ә менә туплап, булганын югалтмыйча, аны яңартып алга барсын ди. Сезнең һәр вакытта да үз стилегез булды. Сез тавышыгыз белән дә аерылып тордыгыз. Сез кием стилегез белән дә аерылып тордыгыз. Сез гомумән сәхнәдә ниндидер үз урынын тоткан җырчы иде. Асылъяр дигән исеме дә аның бит инде ниндидер зәвыклылыкны әйтеп тора. Асылъяр менә шул салган сукмагы буенча барга җыенамы, әллә инде стилен үзгәртергә телиме? Сез бүген нинди Асылъяр булырга телисез? Юк, мин үзгәртергә теләмим. Нинди бар шул бары тик булган иҗатын тагында байытып, аңа ниндидер әйттек бит инде яңа юнәлешләр барлыкка килә, яңа шушы эстрадада яңа агымнар бар хәзер. Аранжировкаларны гына тыңласаң да, аларда ниндидер бүтән калып, ниндидер бүтән темп бүтән колакка бүтәнчә инде ята, әйме? Элекке аранжировкаларын тыңлыйсың, хәзергеләрен тыңлыйсың, ләкин тавышлар бит шул ук ничектер көнбатыш музыкасына, көнбатыш калыбына безнең тавыш ятып килә инде хәзер, әйме? Кайбер чакны ул бик үк матур да яңгырамый, кайбер чакны матур да дигәндәй, менә ничектер миллилекне саклап, яңа алымнарны кулланып, шушы үз юлымны дәвам итәсе килә мин. Җырларны ничек эзлисез? Җыр авторлары сез эзләп табамы? Сез аларны эзлисезме? Кемнәр белән күбрәк хезмәттәшлек итәсез? Җырларга җыр сайлау минем өчен инде ул проблема. Төрле җырлар бирәләр, интернет заманы бит инде, интернетка, почтага җибәрәләр, электрон адреска салалар, ВКонтакте һәм башка җибәрәләр, мин аларны тыңлыйм, ләкин сайлап алу бик авыр миңа. Җиңелрәк җырны алсаң, ничектер мин
біз китәнгә килеп бетмейбез кебек. Бик катлаулы җырны алсам, булай да репертуарда минем драматик теге нигезе булган җырлар күп бит инде. Син теләп алган сагышым, сөю хакына, ничектер әзрәк репертуарны җиңеләйтәсе дә килә. Менә шул якларның шуңа хәзер мин уртачарак җырлар сайларга тырышам. Менә соңгы вакытта үзегезнең күңелегезгә дә хош килгән җыр нинди җырны саныйсыз? Соңгы җырым минем яздырган җырым Юкәләр яфрак кыйган дип атала. Эльмира Гамаева сүзләренә Альфред Абый Яхшымбетов. Гомумән Альфред Абыйга рәхмәт әйтәсем килә минем. Мин ничектер табигатьтә ничектер каушыйммы мин, ояламмы менә шундый зур композиторларга мөрәҗәгать итүне мин, ой, ничек сөйләшим икән, миңа җырларын бирмәс инде ул дигән кебегрәк. Менә Альфред Абый белән шалтыратып Эльмира апа әйтте миңа. Менә минем сүзләргә Альфред Яхшымбетов яза инде җырларын матур итеп. Шуннан телефонын бирде, үзем шалтыраттым Альфред Абыйга әйтәм, шушы сүзләргә җыр язып бирегез әле миңа дип инде. Ул киресенчә инде, конечно, язам, әйдә җибәр, бүтән сүзләрдә җибәр дип шайтыр. Без ике җыр эшләп алдык, балаларым дип атала беренчесе һәм икенчесе Юкәләр яфрак кыйган. Менә алар шундый күтәренке рухта, тавыш үзенчәләремне дә минем ничектер уйда тотып инде әйбәт эшләнгән җырлар булып чыкты. Миңа калса инде, әлбәттә, анда ниндидер бер бу заманның яңа агымнары чагылгандыр дип әйтә алмыйм, ләкин алар күңелгә ята торган җырлар булып чыктылар. Асылъяр, бәлки менә үзегез шушы җырны хәзер безгә бер генә куплет булса да җырлап бирә алырсыз? Көзне озатып җырлыйк шушы җырны. Юкәләр яфрак кыйган бит, күрми дә торам икән. Синең белән мин яраткан яфраклы көзләр җиткән. Нинди бәхет, ничек рәхәт, яфрак җырын тыңлавы. Без янәшә булган гамма, матур көзнең җырлары. Нинди бәхет, ничек рәхәт, яфрак җырын тыңлавы. Без янәшә булган гамма, матур көзнең җырлары. Ой, рәхмәт, Асылъяр. Менә шундый рәхәт җырла әле дигәч, артистның җырлап җибәрүе. Дәшәбез шул. Кай вакыт бит, ой, юк, беләсезме, минем тавышым юк әле бүген дип әйтүләр була. Ләкин булсагыз, распеваться итеп килер идем дә. Менә шуңа күрә шундый җырчыларны тыңлыйсыбыз килә. Һәм сәхнәдә менә үз тавышы белән җырлый торган шундый җырчыларыбыз бик кирәк. Асылъяр, менә бар иде бит сезнең шундый вакытлар, хәтта Евровидениедә катнашкан чак. Карлыгач җыры белән, бит карлыгачларым дигән җырыгыз белән. Әйдә менә башта шул җырны да тыңлап китик әле.
Аңчылар яясы шуны күрәсем килә, үзе янны синең белән бергә үрәсем килә. Мәңге картаймый торган җыр безнең кардәшләребез. Асылъяр, менә ул бит инде татар җырының беренче тапкыр менә шушы Евровидениегә баруы, Россия турында катнашуы. Ярар, Европага кадәр үк теге Евровидениегә барып җитмәсә дә, аның бит инде менә шушы сайлап алу турына чыгуы да ул зур нәрсә. Ничек барлыкка килгән иде менә бу идея һәм ни өчен сез анда катнашырга булдыгыз? Гомумән бу беренчедән минем теләк түгел иде. Мин инглиз теле өйрәнү буенча Ольга исемле рус кызы инде ул, миннән әз генә алырак. Аларда шулай дәресләр ала идем инде. Ул шулай бик кызыксынып, ой, вы поете по-татарски, ой, как красиво поете, мин аңа дискын белә әйткән инде. Шуннан соң шулай дип миңа әйтә инде. Вот ты на Евровидении идет отборочный тур, давайте отправим вашу песню. Мен әйтәм, Оля, не нужно этого делать, мен әйтәм. Дискка яздырып, шулай итеп җырны минем җибәргән. Шуннан миңа шалтыраталар. Электронкага нитәләр, хатлар килә инде. Почему вы не выходите на связь? Вот такого-то числа уже будет отборочный тур, вас отобрали. Нидеп инде. Шуннан беренчедән минем шок булды. Мин уйламадым да, минем җырны яра җибәрсен, минем җырны алырлар дип уйламадым мин. Шуннан соң анда уже отборочный турга 2 атна калды микән. Шулай итеп без уешып чыгып киттек Мәскәүгә. Менә шулай булып чыкты ул. Ләкин бу бик шундый адым дип саныйм мин, батыр адым, анда барып шушы конкурста катнашуны. Һәм сезнең тормышыгызда барыбер ниндидер бер истәлекле чор булып калган нәрсә бит инде ул. Шуңа күрә ничек кенә булса да безнең татар җырыбыз барып җитте һәм беренче адым булды. Аннан беренче теге башы бар икән ахырда була дигәндәй, аннан соң инде әкрен-әкрен безнең җырыбыз, татар җырыбыз федераль каналларда яңгырый башлады, конкурсларда монда шулай итеп безнең татар кызларыбыз голос конкурсларында җиңә башлады бит. Мин алар эчендә шундый горурланып, шатланып карап утырдым инде. Инде хәзер тагын дәвам итеп, бик матур бер чорыгыз ул татар фильмнарында төшү. Инде мин хәтерлим, сез әле декретта утырганда да фильмнарда төшкәләдегез бит. Ләкин ялан аяклы кыз алар арасында аерылып тора. Хәтта сезне инде бер ара ялан аяклы кыз дип йөртә башладылар. Менә бу фильм сезнең күңелегездә нинди урын алды? Гомумән сезнең тормышыгызда. Бик зур роль уйный ул бу фильм минем өчен. Чынлап та бер ара, о, ялан аяклы кыз, ялан аяклы кыз дип шулай эндәшәләр. Анда вакытлар хәзер дә бар алар. Интернетта язалар, сез бит безнең ялан аяклы кызыбыз, без сезне яратабыз дип шулай язучылар бар инде. Гомумән алганда ялан аяклы кыз сериалы, күп сериялы фильм дип атыйм инде мин. Ул татар кино сәнгатендә ниндидер бер үзенең аерым бер җылы, матур урынын алып тора. Ул халык күңеленә якын. Аны тамашачы бик җылы кабул итте. Чөнки аның сценарийсы, актерлары, сайлап алган актерлар бөтенесе ничектер менә Алланың биргән бер мизгелендә менә тур килде. Әйбәт булды ул. И шул вакытта минем актерлыкка укыган белемем юк. Мин бары тик үземнең тормышта булган ниндидер бер тәҗрибә, тойымлауларым аркылы гына шушы рольне уйнап чыктым. Үземнең тормышымда булган ниндидер бер ситуацияларны күз алдыма китереп булып, тик томалдан гына уйнап булмый бит инде. Ул ниндидер бер куклавык шикелле генә буласың. Ул синең күзләреңдә чагылырга тиеш. Ул шушы булган вакыйгалар эмас. Синең гомумән синең жестларыңда дiyeyim инде. Барысында менә мин шул хәтле күңелемнән үткәрдем. Анда минем җылаган эпизодларда төшереп бетергәч тә мин барып утырып озак кына җылыйдырым әле. Самат, син бүләгеңне алмыйсыңмы? Әнә кешеләр бүләк алырга киттеләр. Минем зур бүләкне алдым.
Башкасы мине кызыксындырмый. Самат керекли кешеләр карап тора, җүлләр. Самат булды. Самат егасың. Самат җибәр егасың, кешеләр карап тора, яхшы түгел. Кешеләр тотта. Бүтүн ил алдында силге чыгарып бирергә яумады. Хәзер ява. Ялмады ди. Җир тишеге булса шунда күптән кирип киткән булыр идем. Син бүген җырлыйсыңмы? Куркамшы Самат. Дилбәр. Гомерем буе агач арасында җырлап җирмәссең бит инде. Самат иде башка вакытта. Сабан туюга бер генә килә. Тагын бер ел көтәргәме? Иде башка вакытта җырлыйм Самат. Икенче юлы. Ава икән. Бүләгеңне кире бирәм. Ярар. Җырлыйм. Тик син минем янымда торасың. Син булганда мин анда килештем. Килеште. Хөрмәтле дуслар, кадерле кунаклар. Хәзер сезнең өчен җырлый Дилбәр Юнусова. Кызлар, карагыз әле, ничек прикольно. Тегендә Дилбәр җырларга җыйна бугай. Эшне пешермә әле. Юк, чынлап та әнә сәхнәгә чыкты. Ул нәрсә того, что ли? Нәрсә ул монда җырларга җыйнамы әле? Самат янында үзен күрсәтмәкче була инде бу. Посмотрим. Ишеттеңме? Ишеттеңме син, ә? Нәрсәне? Син ничек җырлый бит әнә? Ничек җырлый? Кем? Син кем булсын инде? Безнең Дилбәр. Синең Дилбәр. Ярыйсы җырлый. Шылтыр, шылтыр, ағадыр дүниясында рәхәт күрми гомер үтеп барады. Асылъяр, менә бүген сезне фильмга чакырсалар, әйтик, берәр төрле җиддирәк фильмга чакырсалар, катнашу теләге бармы? Мен беренчедән сценарийны алып, җентекләп укып чыгар идем. Һәм үземә үзем анализ бирер идем. Мин бу рольне башкарып чыга аламмы? Тамашачыны ышандыра алырмынмы? Әгәр дә мин булдыра алырмын дигән уй туса минем күңелемдә, мин ул рольгә алынам. Тамашачы күңелен яулау, үзеңә тамашачы туплау темасына кергәле, Асылъяр. Хәзерге вакытта артистлар күп. Һәрберсе үз тамашачысын булдырырга тырыша. Һәрберсенең популяр буласы килә, әйме? Һәм популяр булу ул җырлар белән генә түгел, соңгы вакытларда Instagram ише, менә шушы интернет аша популярлашу шактый алга китте бит инде. Кемнәрдер интернет аша, бигрәк тә Instagram аша үзенә тамашачы туплый башлый. Анда ниләр генә юк. Кай вакыт хәтта арттырып та җибәрәләр, хәтта хайпка барып җитәләр бит. Менә мин сезне күзәтеп барам, сез интернетта бик үзегезне тыйнак тотасыз, сез артык мәгълүмат куймыйсыз. Сез хәтта контакт битегездә дә бар тик үзегезнең җырларыгыз белән таныштырып барасыз. Инстаграмда сез гомумән юк. Юк, мен Инстаграмда юк. Мин аның өчен инде сүзләр күп кеше. Ни өчен менә мондай артык тыйнаклык? Беренчедән минем әлегә вакытым җитеп бетми. Бәлки Инстаграм битендә ачырмын инде. Әйме
әлегә вакыт җитеп. Икенчедән, мин менә кайбер кешенең һәр адымын шал фотографияга төшерә дә куя. Мин аны дөрес дип тапмыйм инде. Балаларны анда туганнан ук, роддомда ук карточкага төшереп, бөтен интернет киңлегенә чыгарып салу мин гомумән баланың ниндидер бер правасын бозу дип уйлыйм. Чөнки без аны әле сакларга тиеш. Әлбәттә. Аның ниндидер бер үз дөньясын кирәкмидер дип уйлыйм инде мин. Күз тию дигән әйберләргә дә мин ышанам. Ул бүген булмаса, күпмедер вакыттан соң килеп чыгамыз. Баланың энергетикасына тиергә ярамыйдыр дип уйлыйм. Менә үзе аңлы рәвештә миңа бу кирәк. Интернет шелтәрендә минем фотографияларым булсын дип үзе аңлау яшенә җиткәч кенә үзе куяр. Мин әлегә ничектер батырчылык итмим, белмим, кирәкмидер дип уйлыйм. Кайчакны инде куясы килә, шундый кызык вакытлары була инде. Балалар һәркемнең дә теге балалар белән маташкан вакытта инде була инде төрле вакытлар, кызык вакыты. Ләкин үзем әйтәм, туктале, нәрсәгә кирәк? Минем якыннарым, минем күңелемә газиз кешеләрем, алар монда. Ул менә шушында, синең дөньяңда калырга тиеш күбрәк. Нәрсәгә мин аны теге чыгарып чәчергә тиеш? Балаларга нинди тәрбия бирергә тырышасыз? Аларда җыр сәләте сизеләме, юкмы? Беренчедән, нинди тәрбия дигәннән мин алар белән сөйләшергә яратам. Аларның мин сорап бирәм дә, аларның һәрбер анда нәрсәгә карата, нидер вакыйгамы, нәрсәләр күрәбез, мин аларның фикерләрен ишетәм. Алар бит инде бик үзенчәлекле итеп, кызык итеп үз фикерләрен әйтәләр. Беренчедән менә сөйләшергә яратам мин алар белән. Иртә белән дә бигрәк тә кич вакыт булганда, кичләрен йокларга яткач, анда мәктәптә нәрсә булган, сайтта нәрсә, бөтенсен инде алар сөйлиләр инде. Икенчедән, без татарча сөйләшәбез инде. Бер яктан ул бик зур файда, әйме, плюс. Икенче яктан, мин инде уйлыйм, тора-бара мәктәп программасы да катлаулана, югары уку йортларында укыйсылар, авыр булыр инде бу балаларга. Булмас. Безгә дә авыр булды бит инде. Авылдан килгәч, ул философияларны бирергә, әйме, читен иде инде. Рус телендә үз фикереңне әйтеп бирү. Ләкин хәзер телевидение, интернет заманы өйрәнерләр дип уйлыйм инде. Менә шул инде сен иҗатка килгәндә инде алар миңа ярып җырлыйлар, рәхәтләнеп, кайчагында фортепианода уйнап та алалар. Улым гармунын да күтәреп чыга инде, әле уйный белмиләр инде. Менә шундый ниндидер кызыксыну бар. Омтылышлары, кызыксынулары бар. Музыканы бик яраталар. Татар җырларында, рус җырларында, кытайчаны да, инглизчаны бөтенсен яратып тыңлыйлар инде, ярып җырлыйлар. Булай музыка мәктәбендә илдә булмаса шундый кружокларга әлегә йөрмиләр. Менә тора-бара башларбыз дим инде, әгәр дә инде үзләрен мин көтәм, үзләрендә теләк уянсын дип. Мин аларга бирәм, тыңлатам, чтобы алар үзләре кызыксынып, менә бу миңа кирәк, менә моны өйрәнәсем килә, менә моны алып уйныйсым килә дип, менә шундый теләк уянганын көтәм. Менә мин үзем шулай үз теләгем белән килдем. Шуңа күрә миңа кадерле. Менә өйрәнәсем килә, җырлыйсым килә, эшлисе килә. Менә балалар әлегә нәрсәдә өйрәнергә, нинди юнәлешне сайларга дип әзерләнгән арада, бит, сез инде үз юнәлешен сайлаганнарга белем бирәсез. Сез бит инде укытасыз да, аслыяр. Менә ул хакта да сөйләп китегез әле бераз. Мин инде декрет ялларына чыгыр алдыннан да әз генә эшләп өлгергән идем. Менә быел сентябрьдән яңадан эш урыныма кайттым. Анда безнең студентлар белән эшебез. Мәдәният институтында, безнең музыка факультетында бар шундый бүлек, халык иҗатын өйрәнү буенча эшлибез инде без. Элегрәк ул атала иде татар фольклорын өйрәнү бүлеге дип. Хәзер инде аның исемен үзгәрттеләр, ләкин без төп мәгънәсен саклап калырга тырышабыз укытучылар. Һәм инде студентларның да теләге бик зур. Алар шул хәтле менә сусау белән киләләр, менә халык җырларын өйрәнергә, ретро җырларын өйрәнергә, тавышларын үстерергә, шушы юнәлештә эшләргә, репертуарларын байтаслары килә. Менә без шушы өлкәдә эшлибез. Татар халык җырларын, бәйтләрен, мөнәҗәтләрен, аларны торгызып диергә инде, аларны өйрәтеп,
менә шулай итеп конкурсларга да барырга планнары бар инде. Гомумән студентлар Аллага шөкер яратып йөриләр дәресләргә. Һәм мин үзем дә аларның менә тавышларын үстерү генә түгел, менә инде бер эчке культураларын үстерәсе иде. Менә шушындый матур планнар белән яшәгән кеше, ул бит инде җырчы кеше. Ул үзенең дә зәвыклы, матур концертларын оештырырга тиеш. Планда бармы менә шундый концертлар оештыру теләге? Хыялда бар. Әлеге якын киләчәктә планда бар дип әйтә алмыйм. Мин тамашачыларымны чын мәгънәсендә яратып җырлыйм җырларымны. Җырларым аларның күңеленә шифа булсын дип. Шатлыгы бар икән, аның шатлыгы тагын да зурайсын дип. Ниндидер бер теге моңсу вакытлары булса, ниндидер бер борчу булса күңелендә, минем җырларны тыңлагач борчулары таралсын дип, кәефләре күтәрелсен дип, ничектер шулай яздырам инде мин җырларымны. Шулай итеп эшләргә тырышам. Киләчәктә булсын ул очрашулар. Монда концертлардан гына түгел, менә сольный концертларда да. Алла бирсә, Алла бирсә. Ерак язлар аша таныш назлар дәшә, үткәннәрдән алар кайталар. Әмма мин сезгенә, әмма син сезгенә, болыннарга шаулап кайтаяз. Әмма мин сезгенә, әмма син сезгенә, болыннарга шаулап кайтаяз. Якты утлар сүнгән, моңлы сагыш иңгән, синең белән минем күзләргә. Кат-кат чәчәк атып, сулыган гөлләр ятты, без калдырган серле эзләргә. Кат-кат чәчәк атып, сулыган гөлләр ятты, без калдырган серле эзләргә. Менә шушындый матур нотада, шушындый матур җырлар белән Асылъяр бүгенге әңгәмәбезне төгәллибез. Без әле киләчәктә дә очрашырбыз дигән өметтә калам. Татар эстрадасы дигән дөньяда һәр вакытта да сезнең үз урыныгыз, үз йөзегез булсын, үз җырларыгыз булсын. Рәхмәт Энҗи сезгә, шушындый матур студияга чакыруыгыз өчен, шушы матур әңгәмә өчен. Тамашачыларга рәхмәт, безне үзләренең вакытлар җәлләмичә караганнары өчен. Һәм дә инде киләчәктә матур җырлар аша очрашырга насыйп булсын, шул җырлар белән концерт залларында да шулай сезнең белән очрашырга насыйп булсын. Инде бүген менә безне караган һәрбер тамашачыга мин сәламәтлек телисем килә. Гаилә иминлеге һәм дә инде шатлык, куаныч белән яшәргә язсын. Хөрмәтле милләттәшләребез, бүген Дөнья студиясендә кунакта татар эстрадасының популяр җырчысы Асылъяр иде. Әңгәмәне Энҗи Шәһиддинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр саулашабыз.